Мен ерга яратам. Буылда урмандан алып кайтып, мына монда алып турттык. Үсип китер, Алла берсе. Эльза Барханова ғұмыр бойы шәһәрдә яшәгән. 2020 йылда пандемия башлангач, 6 сутылы бакча алалар. Мунча тизеп куйганнар, быйыл чират түтәлләргә җиткән. Чит илгә чыгу мөмкинлеге булмагач, буш вакытлары биредә уза. Ковид булгач, инде хәзер беркайда чыгып китәргә булмый, и без өйдә утырырга яратмыйбыз, и бу менә эзләдек-эзләдек, менә бу җирдә алдык, и кыш көне дә йөрибез, и һәр ялкыны жерейбіз. Бақша сатып алушыларының 75% әлігі участокларыны ешілше өстіру үшін файдалана деп санасақ, әр бір жер кешерлігінде мінә шушындай теплицаларда бар. Қуайсығына участокқа көз салсағыз да, йыртлардан тышанда теплица тұра. Мінә мында мисал үшін енді түтәлер де ясарға үлгіргенлер. Бугырбунов исемендегі Қазан авиация предприятиесі бірлешмесі бақшалары. Әлі былтыр ғына ташландығы участоклар була, бұйыл қолмаған. Мұнысы әлік жылылық электроүзегі ұйышмасына қараған Воровский бақшашылар шіркеті. Бұйыл береді де иесіз бақшалар йоқ. Былтыр, например, қарағанда бір, наверное, бір-беш участок сатылғандар. Бұйыл, наверное, бір-екі участок. Сұрау бар, жүрейлер, қа, особенно мен яз күні, қазір уақыт, бетінде өзіңіз білесіз, бақша уақыты. Кірәлер, сұрайлар. Вот, әбітін кіші ұшы, откровенно говоря, кімге керек болмаған участокларыны, кімге керек алдылар, кімге керек ме сатып бітірілер. Қазіргі күнде біздің бақшада участоклар жоқ. Аларны уже кімдер бетінде ясаған, мында уже рәткә кірткен. Шуңа күрә андай дачаларны бик редко саталар. Бакча участокларына ихтыяҗ артканны риелторлар да сизгән. Беренчедән 2020 елда пандемия башлангач, быел шикләр ябылган булу сәбәпле халык бакчада ял итә. Яхшы хәлдәге бакчасы һәм йорты булганнар моңа кадәр йөрмәсә дә, бүгенге шартларда шулай ук 5-6 сутый кишәрлекләрне эзләп килә икән. Арзаннары теге елда 500 мин бар иде, 700 мин бар иде. Быел уже әйбәт дачаны где-то, наверное, 1 миллионнарга әйбәт ны карасан, әйбәт участок белән ровный белән 1 миллионнар тора ул. Вот, әйбәт шәһәр яндарак булса. Дача амнистиясеннән соң күпләр бакча участокларын икенче юнәлештә файдалана башлады. Анда ел дәвамында яшәрлек йортлар тезиләр. Икенчеләренә җәйге йортта җитә. Менә шундый 20-30 квадрат метрлы кичкенә генә бакча йорты сораучылар арткан. Спрос на дачные дома растет. Участок алушыларына да анда торыр урын төзергә теләүчеләрнең дә артуын күрәбез. Әйтик, 2 ел элеккеге белән чагыштырганда да быел 20-25%-ка күбрәк кеше яңа йорт салырга тели. Чем было, ну, года два назад. Кемгәдер җир генә түгел, тиз тезелә торган йортта кирәк. Шундый каркаслы бер йортны квадрат метрына карап кимендә 300-400 мең сумга салып була диләр. Хәтта йорты совет заманыннан калган булса да, халыкка бакчадагы хезмәт кызык. Без җирне яратабыз. Без ауыл балалары, шуның өчен җирсез тора алмыйбыз. Шулай итеп, быелгы бакча сезоны ачык һәм ул бик кызу булырга ашаган. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.